Исәнмесез, хөрмәтле укучылар, әлеге дәресләрне карап баручылар, кызыксынучылар. Без инде алга таба шушы музыка уен коралларын, халкыбызда булган музыка уен коралларын, кулланыштан чыгып калган уен кораллар турында хакында сөйләшүне, әңгәмәне, дәресләребезне дәвам итәбез. Күпләрегез беләдер, безнең халкыбызда музыка уен кораллары бик күп булган, бихисап күп булган. Әмма дә ләкин алар билгеле бер сәбәпләр аркасында, билгеле бер дәвердән соң кулланыштан чыккан, чыгып калган, ягъни безнең аны халкыбыз кулланмый башлаган дип әйтәсе килә. Бер яктан аларның яшәү вакыты дагы кыска дип әйтсәк, икенче яктан аларның кыска булуы безгә бик үк яхшы тәэсир ясаган дип әйтә алмыйм, чөнки безнең шул чордагы мәдәниятебез, шул чордагы сәнгатебез, музыка сәнгате билгеле бер уен коралларына бәйле булган. Безнең чакта инде ул төрки халык уен кораллары без өйрәнгән, шуларга бәйле булган. Әмма дә ләкин менә шулар чыгып калу нәтиҗәсендә без ул чордагы мәдәниятебезне белмибез дисәк тә дөресрәк булыр, белмәү дәрәҗәсендә. Шундый уен коралларының берсен бүген дә өйрәнеп үтербез, ул да булса думбра. Думбраны күбегез беләдер, кемдер аны кыллы уен коралы дип белә, кемдер аны башка милләт, тугандаш халыкларның, ягъни казакларның милли уен коралы дип белә, кемдер аны бутарга мөмкин, мәсәлән, теге балалайкка, домырга охшаш уен коралы дип, хәзер инде барсындагын җентекләп үтербез. Нәрсә ул думбра? Думбра ул кыллы, ягъни ике кыллы груша формасындагы музыка уен коралы. Уйнаганда күз алдына китерегез, кул белән чиртеп, ягъни сугып уйныйлар, бармак белән инде. Шуның нәтиҗәсендә безнең кыллар тирбәлгәч, тавыш барлыкка килә. Кылларның вибрацияга килү нәтиҗәсендә, хәрәкәткә килү нәтиҗәсендә. Думбра безнең мәдәниятебездә, безнең халыкта да булган музыка уен коралы. Хәзер аңлатып үтәм, кайсы чорда булган, кемнәр аны кулланган, нигә чыгып калган, кем инде хәзер аны кайтару белән шөгыльләнә. Гомумән алганда төрки музыка уен кораллары рәтендә думбра аерым урын алган, хәзер дә аның аерым урыны бар. Ул зур әһәмияткә ия музыка уен коралы. Мәсәлән, шул ук безнең тугандаш халыкларыбызда, ягъни казакларда инде думбра милли уен коралы булып санала. Әмма дә ләкин аны казак дусларыбыз дагы безнең белә, ул гомум төрки музыка уен коралы икән. Казакларда шундый сүз бар, нагыз казак имес, нагыз казак думбра дигән. Ягъни чын казак ул казак кешесе түгел, чын казак ул думбра дигән. Шуннан аңладыгыз, аларның мәдәниятендә, аларның сәнгатендә нинди зур әһәмияткә ия әлеге музыка уен коралы. Нигә шулай килеп чыккан, ул халыкларда сакланган, безнең халыкта кызганычка каршы ул югалган. Моның бер сәбәбе дәген бар, казак халкы безнең дала халкы булып яшәгән һәм алар шушы мәдәниятне саклый алганнар. Алар думбра аларның башлангычыннан хәзерге көнгә кадәр югалмыйча үсеп шушы шырны күрсәтеп килгән уен коралларының берсе. Хәзер дә аның әһәмияте бик зур. Мәсәлән, 1989 елда, ягъни инде 20нче гасырның азагы дисәк тә була, Казакстанда, Алматы өлкәсендә Майтөбе дигән җәйләүдә стеналарда, ягъни диварларда, борынгы диварларда шундый рәсем пайда була. Аны этнографлар, галимнәр бергә эзләгән була һәм шундый кызыклыгына наскальный инде, ягъни диварга чыгып ясалган рәсем килеп чыга, пайда була. Анда думбра формасындагы, груша формасындагы музыка уен коралы һәм як-ягында 4 биюче кеше сурәтләнгән. Чыганакларга ышансак, галимнәр аны 4000 ел элек барлыкка килгән рәсем дип саный. Шуннан күз алдына китерегез, бу инде безнең эрага кадәр барлыкка килгән һәм алар мәдәниятендә ул вакытта инде казак дип аталмаса да, саклар мәдәниятендә, саки, инде булган музыка уен коралларының берсе. Әлбәттә, аның исеме язылмаган, әмма дә ләкин хәзерге думбра белән чагыштырганда һәм рәсемдә сурәтләнгән думбра формалары, озынлыклары дисәк була инде охшаш, бик нык охшаш. Шуңа күрә әлеге уен коралының алар, ягъни казак халкында нинди әһәмияткә, ничә гасырлар дәверендә нинди әһәмияткә ия булган, шуннан үзегездәген аңлап үтегез.
Шул исәптән хәзерге Хорезм җирләрендә, ягъни инде бу Түркменистан иленә кергән җирлекләр, территориялар, Хорезм җирләрендә дә ике кыллы уен кораллары пайда булган. Шушы казак думбрасына охшаш, анысы инде безнең 4000 ел элек түгел, ә менә 2000 елдан да әзрәк ким булмаган дип әйтә галимнәр. 2000 елдан да ким булмаган уен кораллары пайда була. Шушындый ук музыка уен кораллары башка халыкларда да, ягъни тугандаш халыклар дип әйтәсем килә инде. Ногайларда, калмыкларда, бездә, башкортларда шушындый ук нәкъ охшаш кыллы уен кораллары пайда була. Шул исәптән башка тугандаш халыкларда шуңа охшаш уен кораллары шул үзбәкләрдә, төркмәннәрдә, азәрбайҗаннарда. Әмма дә ләкин алар исемнәре белән генә әз генә аерылырга мөмкин. Нигезендә шул ук уен коралы. Ул чорда инде безнең уен коралларының размеры бердәй булмаса да, формалары охшаш булган, размерлары әз генә аерылган булырга мөмкин һәм әлбәттә аларның кылларының ясалышы, ягъни кыллар нинди материалдан ясалган, шуның белән аерылган. Ул вакытта безнең борынгы уен коралларын исәптә алганда, кыллар хәзерге сыман тимердән, ягъни тимер лескалар дип әйтелә инде, һәм лескадан ясалмаган. Ул вакытта безнең кыллар ишәктән, ягъни сарык яисә кәҗә ишәкләрен юкартып, эшкәртеп кыл ясаганнар шушы материалдан. Ул үзгә яңгыраш бирә, әлбәттә, ул бик нык аерыла. Хәзерге материаллардан әлбәттә үзгә аерылып тора, яңгырашы да аның үзгә. Бүгенге көнгә кадәр думбра безнең халкыбызда сакланмаган дип әйтәм, тугандаш халыкларда сакланган. Сакламауның сәбәбе, югалуның сәбәбе ул да булса 19 гасыр башларында, урталарында ул инде әкренләп кулланыштан чыгып бара башлый. Сәбәбе аның бер, безнең аларга алмашка башка уен кораллары килә. Күбрәк функцияле, ягъни жайлаштырылган, зуррак яңгырашлы, ул да булса безнең скрипкалар, гармон, думбра очрагында инде ул мандолина дигән уен коралларга алмашка килә, кыллы уен коралы, кыллы чиртмә уен коралы. Һәм думбра безнең мәдәниятебездә, безнең музыкаль мәдәниятебездә чыгып китә, төшеп кала дисәк тә дөрес булыр. Менә бу гомум төрки музыка уен коралларына тагын бер нәрсә бәйле, тагын бер чыганак, ул да булса Марко Поло дигән сәяхәтче үзенең хезмәтләрендә, шушы җирлектә сәяхәт иткәндә, шушы уен коралын тугандаш халыклар кулланган дип яза. Мәсәлән, шул төрки сугышчыларының аскерләрендә, кабиләләрендә әлеге музыка уен кораллары булган сурәтли. Безнең мәдәниятебездә дә әлеге музыка уен коралы булган. Чыганакларга ышансак, 4000 ел элек инде ул кулланышта булып, билгеле бер дәвергә кадәр яшәгән дип әйтеп үттек. Мәсәлән, тагын бер
нәрсе тасвирлый безнең мәдәниятебездә булганның, аның шушы уен коралларында безнең бәйтләр, мөнәҗәтләр башкарылган. Казах мәдәнияте белән чагыштырганда, казах мәдәниятендә инде әйтеш дигән әйбер булган, билгеле бер жанр, җырлаган дип инде әйтеш дип әйтәләр, тагын көй тартыш дигәндәге нәрсә булган, ягъни музыкантлар, шул думбрачылар берсе-берсе белән ярышканнар. Берсе көйне башлап җибәрә, икенчесе шуны отып алып дәвам итеп китә. Шундый билгеле бер музыкаль бәйге кем яхшырак икәнен шуның аша белгәннәр. Тагын думбра безнең мәдәниятта ул да булса бәйт һәм мөнәҗәтләр әйткәндә кулланылган булса, аларның мәдәниятендә дәстүрле ән дигән билгеле бер жанр бар. Дәстүрле ән ул нәрсәне аңлата? Ул шундый жанр ки, анда башкаручы, ягъни җырчы үзенә билгеле бер уен коралында аккомпанемент уйный. Ягъни үзенә ярдәм итеп бара, музыкаль аккомпанемент уйнап, шунда дәстүрле ән жанрында киң кулланылган музыка коралларының бүгенге көнгә кадәр инде ул да булса думбра. Шул исәптән баяннар, гармоннар кулланылган, әмма дә ләкин ул чор белән чагыштырганда безнең ничә гасыр элек, ничә мең ел элек, ул заманда инде безнең андый уен кораллары булмаган, ягъни баян сыман дип әйтәсем килә. Шушы думбра аларның тормышында бик нык әһәмияткә ия булган. Дәстүрле ән жанрында әйтүчеләрнең көчлелеген билгеләгәндә зур әһәмияткә ия булган уен коралларының берсе. Инде композиторларның әсәрләре бүгенге көнгә кадәр сакланган. Әлбәттә, үзебезнең мәдәнияткә күз салсак, безнең думбра өчен билгеле бер материаллар булган очракта да алар безгә кадәр сакланмаган. Бу бик кызганыч ки, әмма дә ләкин без шул тугандаш халыкларга, ягъни казакларга мөрәҗәгать итсәк, анда күреп үтә алабыз. Алар композиторлар, ул чор композиторлары бүгенге көнгә кадәр башкарылып килә, бүгенге көнгә кадәр сакланган. Мәсәлән, шундыйларның берсе иң данлыклы казах композиторы диясе килә, думбра өчен язган әсәрләре белән данлыклы, ул да булса Курмангазы. Курмангазы әсәрләре бүгенге көнгә кадәр бик нык үсештә, бик нык башкарылып килә. Алар аерым башкарылса да, мәсәлән, бер генә музыкант башкарган мөмкин, шул исәптән дуэтлар, ансамбльләр һәм оркестрлар гомумән аның көйләрен башкарып киләләр. Башка мәдәният, башка халыкларда исә әлеге музыка коралы урта гасырларда кергән дигәндә фраз бар. Бу бер яктан караганда дөрес, икенче яктан кирмәгәндер ул, әмма дә ләкин ул мәдәниятта булып, билгеле бер дәврдә кулланыштан чыгып калып, кире мәдәниятка кергән музыка коралы дип әйтсәк дөресрәк була. Безнең халыкта да шушындыйрак әйбер күзәтелә. Мәсәлән, ул 19-нчы гасырның башларында, урталарында инде югалган булса, ягъни кулланыштан чыгып калган булса, бүгенге көндә исә әлеге музыка коралын кире кайтару буенча халкыбыз арасына, халкыбызның кулланышына кертү өчен күп хезмәтләр, күп көчләр куела. Шундай инициативларның берсе, ягъни шушы эшне башлап җибәрүчеләрнең берсе ул да булса, без алдагы дәресләрдә дә әйтеп үткән фольклорчы, галим Геннадий Михайлович улы Макаров. Ул инде безнең 20-нчы гасырның азагында шушы эшкә бик ныклап алына һәм табылган, ягъни чыккан схемаларга, чыккан рәсемнәргә, думбраның рәсемнәренә нигезләнеп, үз куллары белән агачтан думбралар ясый башлый. Шушы билгеле бер дәвр думбраларын дип әйтсәк тә дөрес була. Һәм ул заманда аның эшчәнлеге бик әкрен генә барса да, ул хәзер инде Аллаһка шөкер үзенең эшчәнлекнең нәтиҗәсен, ягъни җимешләрен күрә дип әйтсәк дөрес булыр.
Ул дәвердә ул балалар аша шушы мәдәниятне үстергән булса, инде алга таба үсеп, ул инде бүгенге дәрәҗәдә консерватория дәрәҗәсендә дип әйтәсем килә. Консерватория дәрәҗәсенә менгерә әлеге уен коралын һәм бүгенге көндә дә этномузыкология бүлегендә думбраны үзләштерәләр. Уйнау көйче буларак кына түгел, ягъни уйнаучы буларак кына түгел, думбра белән үзенә ярдәм итеп, ягъни аккомпанемент уйнап, төрле җырлар дип күз аллаганда инде бәйетләр, мөнәҗәтләр башкаралар. Һәм бу бик сөенечле, чөнки халкыбызда булган музыка коралы күпме дәвердән соң, ничә елдан соң кире кайтуы, һәм инде аны әзәзләп, әкренләп булса да нигезләнүе, фундаменталь рәвештә аякка басуы дисәк тә дөрес булыр, ул бик сөенечле. Безнең мәдәниятта инде ул хәзер яңа гына күтәрелеп килүче уен коралы булса, тугандаш халыкларыбызда, шул башкортларда ул инде безгә караганда күбрәк үсеш алган музыка уен коралы. Анда менә хәзерге вакытны күз алласак, безнең Башкортстан җирлегендә, уку йортларында аерым класслар бар думбра буенча. Һәм бу бик сөенечле, чөнки тугандаш халыкларда шушы мәдәниятне үстерәләр икән, аларга кызык икән, аларны фундаменталь рәвештә үстерәселәр килә икән, уртак мәдәниятне әйтәсем килә инде, аерып бөлмим халыкларга. Бу минем фикеремчә бик сөенечле хәбәрләрнең берсе. Кире Казакстан җирлегенә әйләнеп кайтыйк. Казакстанда инде менә 2018 елдан думбра көне билгеләп үтелә, аерым шушы музыка уен коралы көне. Кемнәр, нинди башкаручылар хәзерге дәвердә киң таралган шушы думбра мәдәниятен, думбра сәнгатен дөнья буйлап үстереп, насихатлап дип әйтик инде, йөриләр. Әйтеп үткән башта беренче көйчеләрнең берсе ул Курмангазы булса, Курмангазыдан соң инде Дина Нурпиевова, ягъни хатын-кыз думбрачы, шулай киң тарала, һәм башка бик күп думбрачылар әлеге сәнгатьне үстереп йөриләр. Хәзерге заманга килгәндә думбра уен коралы аерым артык башкарыла, әмма дә ләкин теге аерым күтәрелгән кешеләр әз булса да, алар ул күбрәк оркестр, ансамбль, этнофольклор ансамбльләр рәтендә эчендә киң кулланышта булган уен коралларының берсе. Мәсәлән, шул ук Курмангазы оркестры, Курмангазы исемендәге оркестр бар Казакстанда, һәм ул шушы думбрачылар гына күз алдына китерсәгез, аның бер ягы, ягъни оркестрның 3тән 1 өлеше думбрачыларга гына бирелгән, шул кадәр әһәмияткә ия музыка уен коралларының берсе. Анда 2 тавышка, 3 тавышка бүленеп партиялар языла, һәм бу бик сөенечле. Шул сәптән башка ансамбльләрдә Астана сазы, Утрар сазы, Коркыт һәм башка бик күп ансамбльләрдә әлеге музыка уен коралы кулланыла. Инде кичкенә составларга, ягъни кичкенә кеше саны булган ансамбльләргә килгәндә, ул да булса Хассак һәм Туран этнофольклор ансамбльләрендә әлеге музыка уен коралы бик яхшы кулланыла. Алматы каласында музыка уен кораллары Ихлас исемендәге музыка уен кораллары музее бар. Әгәр дә сез шушы музейга берәр качан аяк бассагыз, сез анда күрергә мөмкинсез, әлеге музейда билгеле берничә бүлмәгенә думбраларга бәйле, думбраларга багышланган. Сәбәбен дә әйтеп үтәсем килә, чөнки думбраның размеры элек-электән аерылган, кемдер башкачарак размерда ясаган, кемдер формасын генә үзгәртеп ясаган, үзенә җайлаштырган дип әйтәсе килә инде. Кемдер хәтта ике муенлы думбралардан ясаган, 2 яклы думбралар ясаган кешеләрдәге бар. Ул инде теге эксперименталь рәвештә, әмма дә ләкин думбраларның төп асылын, төп күз аллавын сез менә шунда баргач кына аңлый алырсыз, никадәр аларның әһәмияткә ия икән. Шул ук балалар өчен ясалган кичкенә генә думбралар булар, шинкелдек дип аталган уен кораллары. 2 кыллы уен кораллары, 2 кыллы думбра, без белгән калак думбра дигән, калак формасында, ягъни кашык формасында ясалган думбра бар, һәм башка бик күп төрле. Шул сәптән 3 кыллы думбра бар. Думбраларның төрле диапазонда төрле регистрлар ясаган, мәсәлән, баз думбра, альт думбра һәм шундый бүленешләр китә. Бу әлбәттә безнең оркестр сәнгате, ягъни күп тавыш, многоголосие үсә башлагач, шушы дәвердә барлыкка килгән музыка уен коралларының берсе. Әлбәттә, думбра дигәндә без
тагын бер шәхесне билгеләп үтәсем килә. Ул да булса думбраның төрле вариантларын изләп топкан, изләп йөргән фольклорчы, ул да булса Булат Сарыбаев дигән галим. Сез аны ишеткән булсагыз, без аны алдагы дәресләрдә дә, ягъни шул ук ятаган, кылкубыз, сыбызгы, ягъни курайны өйрәнгәндә дә искә алып үттек. Үзебезнең җирлекләргә кире әйләнеп кайтсак, әйтеп үткән идем, консерватория дәрәҗәсендә инде әлеге музыка уен коралы күтәрелеп килә кырын гына. Һәм шулай ук аны башка республикабызда үсеп килүче ансамбльләр дәген үзләренең эшчәнлегенә, үзләренең кулланышына кертеп бара. Шул исәптән мин әйтеп үтәсем килә, шул Риваят, Алпар һәм башка төрле ансамбльләр. Һәм инде Кадим Әлмәт, ягъни Әлмәт җирлегендә булдырылган ансамбльләрнең, этнофольклор ансамбльнең эшчәнлегендә дә әлеге музыка уен коралы бар кулланышында. Һәм бу бик сөендерә, чөнки ничә гасыр кулланыштан чыгып калып, югалып барган гына түгел, югалып беткән дәрәҗәсенә җиткән музыка уен коралын хәзер әкрен шушындый дәрәҗәгә менгерә алу, аны куллану дип әйтәсем килә, бу бик сөенечле хәбәр. Әлбәттә, безнең тагын бер кисәтеп үтәм, искәртеп үтәм. Безнең җирлектә әлеге музыка уен коралын кире кайтарган шәхес, ул да булса Геннадий Михайлов улы Макаров. Шунда исәптә тотырга кирәк, хәзерге безнең заманда яшәүче композиторлар да думбра дигән музыка коралын куллана. Мәсәлән, Миләүшә Хәйруллина, Илмир Низамов шулар рәтендә санала. Думбрага багышланган шушы кичкенә генә дәресебез ахырына якынлашты. Исәптә тотырга кирәк, әлеге музыка коралын янәдән бер кат бөтен төрки халыкларында булган, ләкин шул исемнәре белән генә аерылган. Кулланыштан чыгып калса да, ул хәзер әкрен аягына басып килә. Күп кешенең Алматыдагы, мәсәлән, шул Ихлас музеена бару мөмкинлеге юк, ләкин Әлмәт җирлегендә Кадим Әлмәт дигән ансамбль базасы дип әйтәләр урнашкан җирдә музыка уен кораллары музее бар. Шушы җирлектә дә, шушы музыка уен кораллары музеенда да думбраның күп кенә формалары, күп кенә вариантлары китерелгән. Сез аларны әлбәттә барып күрә аласыз. Рәхмәт.